Бүріне аяғы ашата, икенче біреуіне хатына. Сәлем достар, ТМТV телеканалында тәмле күрәш тапшыру һәм аңлауыгызча бездә бүген кунакта бер өйләнгән егет һәм икенчесе өйләнмәгән. Башлыйк әле без сезнең белән бүген өйләнмәгән буйдак җегетебездән. Инде 55 яшенә җитеп һаман да өйләнмичә. Татар эстрадасының легендар Айфара төркеменең алыштыргысыз җитәкчесе, әлбәттә солисты, әйтмим инде көйләр язучысы дип Алмаз Шәрифуллин үзе. Yaşlığında seni aldadım. Son bulsa da gafur sırrımına dinde düzer şaman olmadı. Алмаз selam. Hayırlı günler. Күрүбезгә шатбыз сине. Яни чигрәк безнең аш су бүлмәсе кухня. Брат, син сөйләгәндә карап торам, моны ничек кушасы булыр? Шулай. Бөтен кайгыны шулгынамы? Пока шул. Мин сиңа күрсәтермен, яме. Әлегә карый тормын да ризыкларга. Ризыкларны карап чыктым уже. Аңлашылды. Һәм инде икенче өйләнгән егетебез, моннан шулай ук бер 15 еллап элек оешкан Хамай төркеменең лидеры, солисты, җырлар авторы дип әйтер идем мин хәттәме. Менә авторы Илдар Арсланов. Юк, сон түгел әле сон түгелдер. Күрештек бүген кабат. Без бәхетле бергә генә. Син ярат, мине ярат. Сон түгел әле сон түгелдер. Күрештек бүген кабат. Biz бәхетле бергә генә. Син ярат, мине ярат. Илдар, хәерле көннәр, сәлам. Я сиңанчы. Безнең кухня. Матур. Киндә андый уй туймады бу нәрсә дип. Туды только. Барабанга ашаган дип эме? Бераз гына. Синең илә газ плитәсеме әллә? Газ плитәсе. Бу электр плитәсе дип атала җегетләр, мин сезгә аңлатырмын нәрсә кирәклеген, чөнки алар сезгә бүген чынлап та кирәк чыгачак, кирәге чыгачак. Хәзергә шатбыз сезне күрергә, безнең студияда, безнең кухняда. Һәм инде уенның бүгенге тапшыруның дөресрәге шартын да әйтергә сезгә рөхсәт итегез. Сезнең йөзләрегез бик җитдиләнгән, булай тормышта бик андый җитди егетләр түгел, беразна елмаерга да була. Безнең тапшыруда, аптырап калмагыз, син шундый пычакка ябыштың, әлегә кирәк түгел. Күреп торасыз. Бәрәңге бүген, бәрәңгене беләсез, итне беләсез, ит бәрәңге, ул көндәлек безнең тормышыбызда рационны тәшкил итүче ризыклар. Шулай бит. Бар гөмбә. Безнең Татарстан урманнарында үскән шампиньон гөмбәләре, кызыл борыч, татлы борыч дип әйтәбез без аны, помидор, суган, кыяр. Һәм бераз гына үлән. Ширәм дибез без. Үлән. Яшел үлән. Һәм сыр. Аерым вакыт аралыгында әлеге ризыклардан сезгә әзерләргә кирәк. Яисә беренче аш, икенче аш һәм берәр төрле салат. Кайсыгыз әйткән нәрсә менә? Күреп белгердегез бит инде монда. Нәрсә бар? Башка нәрсә килде. Илдар. Әресінен башлыйк әле. Иттән, бәрәңгедән һәм гөмбәдән горшочкларда пешереп куя. Шүлмәкләрдә. Шүлмәкләр бар. Нәрсә эшләрсең? Тушит итәме инде? Шулардан да. Исемергә. Исемергә шундый. Бәрәңге, ит һәм гөмбәне салып. Анасын әзгенә сыр. Булдырабыз инде берәр нәрсә. Һәм салат берәр төрле. Үзем салат ясыйбыз, үзем теге гөмбә белән сыр ашамасам да. Син гөмбә бөтенләй ашамыйсыңмы? Бөтенләй. Һәм сыр ашамыйсың. Алай син үзең пешергән либерне дегустация итәсең. Я, нин гөмбәсен читкә алып итеңне ашарга буладыр бит. Белмим. Аңлашылды. Салатларга, әйберләргә исемнәр үзелтер, яме үзең. Мин беләм инде теге беренче аш синеке Хамай шүлмәкләре булса синең Айфара нәрсәсе булачак? Салатымы? Салат обязательно була инде, но менә бу итне мин алып моторына турыйм. Башта, шундый теге кыймак кебек иттереп. Мондый зур чәкләр белән. Шуннан мин аны шулай иттереп, менә кыйныйм. Әкертен генә теге түгел, җиңелчә генә. Шуннан мин аны шуннан пакеттан чыгарып турыйм, вак иттереп. Вак иттереп турыйм да, тизрәк пешсен шундый. Атозак пешергән булды. Турыйм да, шуннан табага салып кыздырам. Кукмара табасына. Салып кыздырам, шуннан суганын турап салам.
Андан гімбәне турайым, шунда помидор бар, мына шуларны турап, әшмәш китереп, біріштар сейіп, мына шулайтыр бір нәрсе келіп шығар шундан. Тәмлей бір. Пішірәбілген шығар шаған. Мында бар бәрәңгі, шул бәрәңгі дейінде пішіріп бұламық ясарбыз. Әуістер кетеріп шундан, қам шундан зелинлер істеп, төгесемізді салатлар білен бірге. Бірі салат ясысын. Анты салат. Саласа бойынды. Қияр бар, не бар. Вот и все. Бұлай ұшандырасың кебі көзі білесің мен қатты ұшырада башладым. Силерге яратам мен? Силерге яратам. Силерге мен өзімде яратам. Бүгін көбірек менде силермен емен, мен де ортағызда басып тұрым. Әгер енді болса ердем керек болса енді, үйленген кішіге ғадетте енді ердем керек түгіл енді. Пішіре білем енді, пішірмейін. Шынап пішіре білем дей, өз сөздеріне шансам. Сенің пішіре білу білмеуіңе менде біразыңа шик бар, çünkü көргенім де ашап қарағанда бізіне ғажаплендір бүгін, еме? Ұшыналы бүгін. Yok, мен пішіре білем деп айта алмайым, конечно, но мен көрген әйбірден нәсәдір ішлейм бәрбір. Ярар, бірер нәрсе ішлеп, бірер нәрсе келіп шығарады. Мына Марат табасы біз юққаған айтмайық. Әлеге барлық табалар да, сауыт сабалар да, қыздырыр ішінде, пішірір ішінде алар барысы да біздің тапшырубызның генераль спонсоры Кукмара металл сауыт саба заводы ашық акционердік жәмғиятінен. Кукмара Сәуде маркасы уақыт білен сыналған сауыт саба Герман технологиясы бойынша Рәсейде жетіштірді. Оңайлылық үшін әлігі заманша сауыт сабаны қатты интернет кебет ашада алырға мүмкін. Интернеттен заказ бересің де үйіңе кетіріп береді. Шәббит. Яқшы егітлер, мұнда зоқ қарап тұрға бұла түкеліп алмаз, сен бек қалты бір шылып қарап тұрма әлі. Ішлей башла. Яме, ішлей башла. Башlayыз ма? Башла. Вақыт кетті. Ұшыны алығыз менім. Мен тәмлі ашырға яратам. Тәмлі күрәш тапсырығында ашарлық болсын, ең мұхимі. Әлбетті ақырдан енді мен нәтиже шығарып, мұнда өзім дегустация сап қарап, бірігіз жеңешек, бірігіз өзігіз аңладығыз. Жеңіләшек. Бірігіз? Жеңіләшек, Ашайбыз бітіріміздір бей? Барыбызды ашайбыз. Көмбәлі ризықлар қамайға ашамайшақ. Жігіттер, мен де сің табаларына алып қойдым мұнда. Әйтерсіз емі, қашан нешек қошып жібәріге, жылта башларға маны, yok ма? Илдар, сеңа көпшілік достарың Хамай деп індешемі, Илдар деп індешемі? Көпшілік Хамай деп індешем. Бұл Хамай сенің ендіға екінші ісімің, емі? Псевдоним болып қалды. Псевдоним болып қалды. Ол Хамай, мен аны білем, тәржімәсідегі бәхет қышы дегеннің атайды. Ол тіркемі ешті қашан 98 жылда ол. Не ішіміне, Хамай қаян келді ол башқа шынды ісім. Татар түрік сөзлікні алдым да. Іздей башағым не шынды? Шындан іздей башағым. Шын. Библиотекаға бармағансың бір, китапханаганың? Жоқ, қайындыр келдейін ұшыл татар түрік сөзлігі. Қоя. Қоян, шындан. Анан соң барадым да екі Шура несім бар? Шура һәм Хамай. Шура деген группа әлен ширек бұлар еді ме? Шура группасы. Ол теге... Кетегіз! Башланды мұнда. Тұта, сен үшейсі? Қиыны башады. Бұл бейрек рәушін кетірі. Шура? Шура ол теге аңлата суғыш филин. Хамай бәхет қышы. Шуна көре выбор очевиден ұрышайт мүшті. Хамайны біз аңладық. Айда Айфараға да тұқталы. Енді көп күні қазір бетінде ярый мен білем еме Айфара тіркімінің нешік ұйышқанын. Анда бірінші исімлер бойынша ол уақыттағы лидерларының деп еткен ұйыштырушыларының. Ай олінде Айрат шылай бек? Айдар Михажев бұл. Айдар деген, міне. Менде бұташам екен біраз. Айдар. Фәнис Мұртажин. Ра, это Рәшид Мақсутов. Міне, Айфара. Қазір бет ештер алар білмейдерді. Қоян келіп шықты екен есі біліп. Мен шоға көрі сеңа нәрсеге тәқдим етем бүгін салатыңа. Мені қарап құрдың дейме? Айфара салаты. Тұқта, йо. Айфара түгіл. Бірінші қарифтары, мәселен, бұрыш дейме? Суған, солай бек? Қам помидор. Б-су-па деген салат. Бұрыш, суған, қам помидор. Б-су-па? Б-су-па деген помидор башақ сенеке. Ейсе, бу-су-па. Тарифіне фа қойып білмей мұсың? Бусуфа болар ел. Бусуфа ма? Неге Бусуфа? Бусуфа шундай футболист бар, Бусуфа. Шул шалар кетіріп бәрді башқа. Сен футболист болғанға әйтесің мұны? Футболист. Ол шынапта футболист. Ол жеге футболист, футбол ойын атнаға неше отап көрінесіз? Біз екі... Не біз понедельник шет бердік дегенде Акборда. Келегіз кешкі сағат 9-да. 9-дан 11-ші арта хәтлік. Алмат Шәрифуллинның Түркіміне командасына әләгәсіңіз келсе? Yok, benim komandam түгел, Фәнил Ваккасов командасы бұл. Анықтан әләгәсіңіз келсе, келегіз, әмі? Әйдет, дүмбәсі бітірек енді.
Dostlar, mine әлігіне енді Алмас өзінің işlerini қиына бітірді де, әміне шул міне мұндай кисеклерін айтып жайып салып, шундай ызын ұқсатайым әлі еме? Бітірмеді. Ызын кисеклер білән туры, қарағызар есі шынапты. О! Брусок. Өзіше брусок енді таршасы бүрәнәшік. Сенің бүрәнәшік түгіл, сен ұтынны ярдым. Солай бет? Ярдым бұда баштан байсалары керек. Бұларны турақла бітірді, тура Абдырисирәге бітірді Илдар. Илдар иде бітін нәрсені майонез білән ашым де, хәтті ипині де. Ипи істері майонез яғып. Бүгін біздің майонезі болашақ мысын бірасына мұнда? Салабыз ма? Мұнда майонез болмай. Бүгін майонез болмай. Алмас, ұшандырасың. Әбісі мұлан шылай қыздырып алашақсың, шылай бе? Бұл итіні бізде біразына қыздырып алабыз. Бек көп түгел, сенің басылықтары әйлендіріп тұр. Әйе. Майсаларға керек түгіл сөйле? Сенекіне керек. Сен менен сұрайсың, май білән қыздырсам яқшырақ енді. Мен Келеспек ме? Ну, майсызда... Yok, ғадетте міне сеңа кім әзірлей? Міне, ярар. Келдар енді қатыны білен бірге 2 бала өстіредер, бір қыз, бір малай. Қатыны сын қайтқанда Илдарға пішіреген тұры келе. Илдар шылай ма бұл? Конечно. Балаларын ашылып жолмай бетіне. Балалар айтмейінде әйткені бар ма? Әти сені кетемдірек, әнейіне кетемдірек деген болып. Қалай айтайын. Сайламайлар? Ит ашылар? Ашылар, Аллаға шүкір. Кімдір бұл ит ашамаушы бала? Бар. Менікілер ашылар. Ит те, тауығын да ашылар. Bütün нәрсені де? Почти бөтенлесін. Только суған ашамайлар. Сен ғайла кезде ашылайдыр енді? Жоқ, садиктан үйреніп келділер. Сеңа кім пішіресің? Ярай үйленгенге, жүзді пішірем дейін, қатында көп пішірек. Сеңа Но мен... кім әзірлейін? Әсірелер шынапты Алмас егербет еміш-еміштер, әбәлкім ол үйленгендір, әйтмешегіне ередір деп. Әйтмеше деп... Үйленсең айтерең ме? Yok енді ол іштілер енді бар, әйтсем де әйтмесем де. Біз іштерең, әйде салын дейді. Сау көре. Шешерегем, әйде сілерге салсын. Бітті мұнда қазір нәрселер болашақ. Мен қорыққан деймін. Тиме. Жоқ ма? Неме? Еще пластмас қайда барсың сен? Білмеймін, пластмастарға шты. Пластмас ірей бейті ол. Ірей міне? Ірей. Ол мақсус шындай. Сәребе дегенде. Қашық бұлға тұры үшін. Нешік бұлай, бұрысықларын чық көріне. Әйбәт көрінеді. Сен маңа тұз бұрыш салмайсың ма? Салам енді әлі түгел. Әлі түгел, башта қыздырып аласың, е? Потому что тұз салсаң ол аның қызыра үшін өзгерте бейті ол. Шулай ма? Мен шулай деп білем. Нәрселер біле екен. Шілерменде ұтыра. Шілерменде ұтырған кіші. Өзі... Әйе, кім пішіре деймін, ғадетті? Сен қойда яшайсың, сен мен өзім әрестер ол. Сиярымсың сілерге анады, міне. Міне, менің фатирым бар, ертім бар, мен білем сен. Апаңның ерті бар дейді, шәһәр шетінде тұра, апаң, бір туған апаң. Бір туған апай бар. Onda da қайта мен көбісінше шunda да болам. Қазанда мен квартира істемей тұрам. Так. Шunda енді пішіргенде пішіремін шunda теге настроение болғанда теге. Болмағанда бірі кибіттен кіріп алып шығып қайды? Кибіттен деп... Білмен, да? Бүтін продукты кибіттен алына енді. Онда менің рядом кафе бар. Яқшығына. Халел кафе. Шunda кіріп ашым мен шunda. Сен анда со скидкой енді? Анда болай да арзан енді. Соған көре. Бар иризі ғана жетіне бет енді. Сөйдірадыр бет бұл кафені. Міне иризі қаршысы келсе, или апайға қайтам мен шunda. Или өзім бір әнсі пішіріп атам. Ғыретті міне ярар, сенің ең традицион пішіре тұрған ризығың ол? Пилмен. Айттым мен, пилмен енді. Сатып алынған ба? Сатып алынған енді, әлбәтті өзі бүге бұтырып енді ғана. Ненде пилмен? Татарстан пилмен енді, халел. Татарстан. Бізде бүгілген. Халелдірмейді, мен азыбын шуадып yazылған енді ол. Машалды. Яқшы нәрсе, қошан тұз саласың, шында кетем. Прожарить чуть-чуть. Жалғын ғына ұтта. Істің қаплайбыз ма? Әдетті қаплайбыз. Керек ме емес? Керек ме екен қапларға? Ұнаттым қазір мен. Мен білмеймін де анда, сен бек пішіріші мұнда. Қапласында бұла, қапламасың да. Қапламайдар, қапларға уақыт жетер ол. Ой, ярар. Рәсей біздің үш балалы қойда өскен. Бала. Ішігіз Рәсейнің үш тібәгінде туған деп етейік мен де біз аны. Үш түбі шағарында. Ләкин тегі географиясы ғана бекіне. Ұлы абайың сенің қойда? Октябрьский, Башкирия. Октябрьскийда. Сен туғансың Архангельскийда. Бұттегі Ломоносов. Зема. Сен Ломоносовның яқташы болшам. Ты как архангельский мужик деп, по своей доброй воле. Ага. Һәм сіңілің сенің? Ишимбай, Башкирия тоже. Олар ikisi Башкирия яқларына. Нелер... Болып шықты мәне сенің Архангельскийға кетуің шымсығына қызық. Менің... Әненің опасы кеуге шықты военныға. Хәрби кішіге? Хәрби кішіге, Һәм шуннан хәрби кішілеріні шулай кейінгі түбәкләргә жіберәлер. Шуңа күрә менің әнем апа артынан ердені шулай тұрып. Ешегінде, апаның ғайләсі қоя кетсе,
Senin әнейің де шunda китен әнейіңнің бит әле ире дә бар. Ягъни синең әтиең. Бар. Ул да эшен ташлап китәме Архангельскка шул. Шулай иределәр инде. Бу теге бергә булыр өчен мәллә гел. Белмим, бергә булыр өчен микән абыйны Илгиз дип кушкан өчен микән. Илләр гизәл. Илгизел. Илләр гизәл. Хәзер абыйң нинди өлкәдә эшли? Токар? А? Токар? Так, музыкант булу сиңа әнейеңнән килгән. Так, бысын Синең әнейеңнән булдымы ни бу? Булдымы? Шундый булдымы соң бу? Буны кыздырып бетерергә кирәк түгел. Ул бит әле пешәшәк горшочекта. Әйдә без сиңа әйтәбез. Менә ни белән ал синнән. Менә шундый. Әйдә үзем булышам. Давай. Давайте булышсак арыймы? Алсак. Әйдә. Так. Синең итең шактый күп булган. Аллаһка шөкер, бетәбез гәчтә. Сиңа аерым алып калыйбыз, бәлким сиңа гимбәсезен бер чүлмәк пешерергәдер. Үзеңә дегустациялап карар өчен. Рәхмәт. Ул нәрсә белән бәйлисең? Бер агыланган иң әллә кем башы? Белмим, менә шул бәләкәй чактан ук ашам. Ну, яратым. Кап караганым бар. Ашамый. Менә безнең Илдарның итләре, Илдар итләре пешеп чыкты. Кидермәде дә, яндырмады да, табашап бит, Менә бармы ди таба? Монда юк. Алла бирсә бәлкем булыр. Әле бит әле тапшырырның вакыты бар, Инде без синең санадык, менә сиңа бит музыкантлык килгән әниннән, әниң ул синең. Хәзер Ул хәзер пенсиядадыр инде. Пенсияда, Эшләде, шул. Ул училищеда эшләде, мәктәптә, теге музыка мәктәбендә. Музыка мәктәбендә, эшләде. Күп җирдә эшләде инде. Сиңа каян кемнән килгән музыкага? Мәхәббәт, музыкага талант. Бу сүнгән шулай бу. Йо, эшли. Әйе. Син, ниһаять алмастызларга булды. Син ябыш, карап торма. Син нәрсә ябышасың хәзер? Гимбәгәме? Гимбә. Сиңа дим музыкага талант каян килгән? Нә булай эшләр, нә булай? Күпме кирәк әйт син миңа. Миндә булышып инде бераз. Әзгәме. Җитәме? Әйбәт бер эш. Җитте булды. Син елмай бераз гына. Син бик җитди шундый. Мен повар бит. Бүген повар ролендә мин. Ничего себе. Мен бит монда честно эшлим. Булмады бу минем сорауга җавап. Ишетмәдем мин әлбәттә. Султан музыка кемнән килгән? Каян килгән? Кемнән килгән дигән. Музыкаль мәхәббәт мин кемнәндер килгән дип әйтә алмыйм. Әйе. Син гаиләдә менә әтиян идәрегез. Кемнәр иде? Әти истәмим. Мәҗлесләрдә баянис кырында утырадыр инде ул. Баяниска якындыра утырадыр һәрвакыт. Әйе, тыңлап утырадыр уйнаганын. Үзенең уйнаганын җырлаган һичкем булмады мин. Синең әтиян идәрең миндә бу хакта барыбер сырыйм, алар инде хәзер вакытта исән түгел. Әйе. Гомумән алар хакында без белмибез, алар кем булып эшләде, нинди өлкәдә, ниндирәк кешеләр үзең аларны син хәтерлисең. Гомер буе снабженец булып эшләде. Шунда теге производстволарда инде. Кайда әтмәдә? Кирпичный заводманда, сельхозтехникумы менә шундыйлар инде. Шундый эшләрдә җырды инде ул. Әни инде гомер буе банкта эшләде минем бухгалтер булып. Госбанкта. Вакытта коммерческий банклар юк бит әле. Социализм вакыты. Совет заманнарында. Вот шундан простой рабочийлар инде. Суган кемегән ди. Суганы да салыйк әле. Думаешь, уже пора дип уйлыйсыңмы син? Уйлыйм инде мин кирәктер дип. Син монда сарымсак та чыгардың әллә бераз гына? Әйе. Әйдә, суганы да салыйк. Тишночный барон. Суганны шәп турагансың син? Зур кешәкләрдән. Иратлар ашый торган. Һәм бер мин белгәнчә иткә суган кирәк. Кирәк. Сарымсак кирәк бераз гына. Алмас, мин ул берне сарамча булдыра алмыйм инде, мен. Син чөнки бу хакта инде гәҗәтләрдә дә яздың кебек. Синең өйләнмәгән булсаң да син улың бар дип сөйлиләр. Инде үсеп беткән. Әтисенә охшап футболист. Бу хакта сөйләргә ярыймы, сарага ярыйдымы ул, юкмы? Ну, футболист дип, әле футболист булмаган, ну футболны уйный инде. Ярата. Яш вакытта мин дә уйныйдым бит. Үзе сорады ул футболга җанап барасың мин теге минем. Әллә. Ну, шуннан. Исемен әйтә аласыңмы? Илмир Шәрифуллин, Илмир Алмазович. Әйе. Ничә яшеңә хәзер? Еш күрешеп торасыңмы? Аның өстенә дә каплап тора кирәк. Син күрешеп торасыңмы дим еш? Еш күрешмәсәм дә, күрешеп торам. Ну, сиңа әти дип әйтә инде. Әйтәйин ничек әйтмәсәм инде әти булгач инде. Йо, кем белә? Алмаз абый дип. Кем белә бит инде аны. Ничкәлекләрен белмим, күргәнем юк. Безнең егетләр монда Илдар да гимбәләрен һәм суганнарын турап куйды. Гимбәгә ябыштырышлы Алмаз
Һәм без хәзер берне кадәр рекламага китербез. Рекламадан соң инде түгел җавап әйтербез сезгә. Айфарага ничә яшьлек, ничә еллык юбилей икәнен. Тәмле көрәштә реклама. Достар, реклама вакытында безнең инде монда алмазның ите әзерләнә башлады. Помидор сарвак җиттеме? Менә искә чыгып. Суган монда гөмбәдә китте хәзер име? Гөмбәдә монда инде томаланып пешә башлады шулай бит. Гөмбә, ит, суган өстенә хәзер помидор. Син моны салда булгатма, яме? Өстендә ул саркысын аскал. Шул төр томаланып төшә ул киренгән анда. Суланып. Суган. Һәм тузлады, бурышлады, тагын әллә штап тузлады, бурышлады. Нәрсә килеп чыга? По вкусу экертиң дип истеп барга кирәк. Әйбәт була ул. Әйбәт. Булдымы? Буны катлап куй. Син хәзер нәрсәгә керешәсең? Менә мин перискобага карап тордым. Бурычка. Бурычка карап тордым. Илдар. Менә тураган юк икән, аны мин ничек? Бер тапкырда турганы юк. Бер тапкырда. Күрсәтимме? Үзем дә белмим, чындыр әйткәндә. Башта уртага бүләсең, әйме? Күрәсең, менә аның уртасында бар шундый. Ырлыклары бар. Ырлыкларын аласың менә уртасы. Ул сиңа кирәк түгел. Әгәр дә яратасың икән, бәлкем ашасаң да була. Алырбыз. Яшьтек намысында чистартасың азгына. Шаклар үткән. Ишеннән куясың да, һәм турыйсың. Ничек эши сиңа озын чага кирәкме? Все булды, понял. Ваклап турыйсың, ансың инде үзең карыйсың. Башлап Турган вакытта менә шулай иттереп ашыйсың килеп китсә берсен. Башлап алсаң да бар. Tamam mı? Ну, бәс, tamam. Дегустация пора. Эшлә җигет әҗә, эшлә. Мин өйрәтмәсәм, кем өйрәтер сине? Син ишә бурыштыр беләсеңме? Мин күреп торам, син бәлешләрдә пешергән кеше бит, диме? Шунда бәлеш пешергәне бар, шуңа күрә бик матур тигезләп бәлешкә тураган кебек бәрәңгене турый башлады. Бу инде безнең монда бөтен ингредиентлар әзер хәзер, соңгы штрих кына калып бара, син шулмәткә салар син. Син анда тутырасың. Ит. Башта ит, аннарысын бераз тигез. Гөмбә белән суган һәм бәрәңге. Араларына тоз салам, бурыч салам. Без аны күрәбез сездә. Без тәмле көрәшебездә алмазның бәрәңгесе өчен су куйдык кайнатырга, шулай син бәрәңге буламыгасың дигән иде. Шулай бит? Һәм инде ул салатка турый башлады бурычларны. Сырысы килә Айфара турында. Син елда апрель ае ул синеке дисең инде ул Казанда. Елда менә мин ничә ел хәтерлим, апрель аенда сезнең Айфара төркеменең концерты була. Моның берәр ел булмыйча калганы бармы? Син бит инде чакырдың безгә Мираж группаларында чакырдың. Тагын мин белмәгән. Джой. Веселые ребята. Аларны чакырдың барысы. Ринат Сафин теге я татарин. Тагын. Алар белән сөйләшү ничек булды? Алар күп акча сырлармы? Райдерлары ничек аларның менә шундый? Юк, менә райдерды инде райдерлары бар инде безне күрә. Нәрсә телиләр менә? Аларга кирәкле әйбер бездә бөтенесе бар. Менә Мираж группасы менә. Нәрсә сорый ул? Менә син алар шалтыраттың, син сөйләштең кем белән? Гулькин белән. Юк, инде Горбашов Алексей теге гитаристлар бар, сакаллы. Вау! Син шалтыраттың да менә мин шундый бер татар малае Казаннан. Нәрсә дип сөйләштең? Юк, башта без юк алай булмады. Мин аңлатып бирә алмадым телефоннан. Ол аңламады мине. Что я хочу? Что я хочу? Нәрсә теләгәнде аңлый алмады. Әйдәм мин Мәскәүгә киләм дидем. Күрешеп сөйләшә гел дидем. Давай кил диде. Качан дидем. Мин әйттем, шуны көнне. Все хорошо. Поезд килә, мин әйтәм, сәгать иртәнге. 8-дә төшәйнән 9-да. 8-дә 9-да дим, шул тирә инде. Обедка давай күрешәбез тә шундый. Әллә инде бу. Аңлашылды. Тверской бульвармы? Мөһим түгел. Шунда күрешәбез диде инде. Күреп аңлашылып. Короче, сөйләштек инде. Ол ишетте. Мине аңлады. Син күрсәттең инде берәр дисклар күрсәттең. Юк, сөйләп кенә күрсәттем. Бер нәрсә тыңлатмадым да. Аңламады. Ладно, без киләбез диде. Кеше. Бәяләре булай. Бәяне әйтте. Башкарып чыгарды инде. Бәяне әйтте. Кыйбат түгел. Юк, нормаль гына. Коммерческий теге не түгел бит. Коммерческий чакыру түгел. Мин теге олигарх та түгел, мин магнат та түгел. Шундый ук музыкант. Мин аңлатып күрсәттем бит. Шуңа күрә барып килергә булдым ишин Мәскәүгә. Так. Булай телефоныңны сөйләшкән, ул әйтәдер я бәясендә инде. Менә шул бәяне түлисең инде, без киләбез дип әйтергә может ул. Чит илдәге менә ул Джой инде ул. Джой командасы. Джой безнең мечта инде. Ул минең генә мечта түгел. Ул бит инде Джой ул. Менә шул Джойны тумаган вакытта. Джойны тыңлап Фәнис белән Рәшит теге Фа белән Ра. Модерн токингларны тыңлап шундый стилдә татарча музык менә эшләргә булганнар өчен. Шуннан китеп барган. Киткән бу инде Айфара шуннан. Алар инде гел сөйләнеп ириләр, вот Джойны чакырып общий бер концерт ясасаңга стадионда дип. Ничек шап булар иде бә. Теге чырда ул. Менә шул
орыс айтмақшы мечты сбились. Ничектер менен. Ну, Кудай тагала да жол койгандыр инде бизге. Ничектер табыштык? Facebook'tan табыштык biz birinchi tapkor башта теге дирес аңламадылар атын Мәскәүгә бардык біз. Мәскәүгә күрештек теге легенда электрофоннар үтәбез. Шунда табып, сөйләшеп без әрсезләр бит инде барып керәбез шунда. Табабыз жолларын. Әрлесе. Кирәк булган. Сөйләштек тә алар риза булдылар. Шулай килергә. Обговорили теге сөйләшеп ике якны теге нәрсә кирәк безгә. Тоже алар әлнәсә безгә кирәк түгел, безгә главный узун стойкалар кирәк тә алар узуннар 2 метрлы. Узун стойка булсын главный ди. Шулдай микрофоннар булсын да инде. Виталь нормально. Анда нидер кальмарлар, ниләр, шундай Я. Сендвич диләр алар, сосискалар сендвичлар ди. Без уйладык та инде мәйтәм, место сендвичи бездә мәйтәм. Пешмаклар бар. Ярый ди, мәйтәм мясодан мәйтәм говяжий. Ну хорошо ди. Шамаса инде алар әйтергә мөр, шамый, давай башка әйбер ди. Ошалар үзләр беләп киттеләр әле. Шулай итеп хәзер Joy группасы коллективында гаиләләрендә хатыннары көндә булмаса хатынага бер эш пешмак пешерәләр. Шын татар пешмагы. Молодцы. Я җегетләр, нәрсәлегез мине ашыйсы килә башлады кебек. Так, безнең булды. Бөтен нәрсә әзерме? Без инде хәшүмәккә тутыра башлыйбызмы? Әйе, бер сәхәр буны давай бушатыйк. Син сорамадың, быел концерт буламысың ди. Әйе, шуны чакырам сине дирмен. Сили башлап Joy белән башны бутадым. Илдар анда гына бушатсак керек. Ул бит яңмый да, кийми да, күрәсезме? Чик җайлы гына, җиңел генә төшәбенә, күрдегезме? Фантастика. Так, киңа хәшүмәк бирәбез. Фантастика, это кук. Шүмәкләрең менә монда. Менә син серьезный бул дисең. Әй, кил дисең. Әзерләнгән ризыкка җаныңны бирмәсәң, ул тәмле булмый. Клип бар. Шуңа клип ризык әзерләп булмый дисең инде. Ну мин киргә тырышам бит, әзрәк аны кысырга кирәк утын. Синең кайсы кысарга кирәклеге аңлашылмый монда. Так. Утын кысырга кирәк тегесен. Әйбәт ул. Уже кысырга кирәктер дип уйлыйм. Була. Әз генә. Мине хәзер монда 2 катар калый башладылар. Я, быел концертыгыз буламы, әйе? Шуны сорыйм. Шул апрель айында үзең әйтеп киттең шулай. Сине чакырам. Ялкины специально эшләдек без аны. Махсус мин килсен өчен. Ну потому что пятницу, субботу син бит занят всегда. Әйе. Шуңа күрә. Так. Рәхмәт. Лекцияны җитәкләп, Әйе. матур иттереп, Беренче рәткә, юк инде беренчедән начар күренә бит. икенче рәт. Бер 7нче шундыйлар. Утырып, Калам. матур иттереп, Чакырып билеты буладыр бит инде. Бүген тапшыру ахырында бирәсең синнән. Нә, бер калар бар ул. Әйтмәй. Илдар. Әу. Шүлмәкләр монда. Әйе. Бу шүлмәкләрне без ватмыйбыз бит инде. Юк. Сабантыйда кебек. Тутырабыз, әйдә тутырыйк. Нәрсәне сал, нәрсәне башлыйбыз инде. Миңа тагын каймак кирәк. Каймак алып киләм. Мә, кашык бар, миндә дә кашык бар. Мин 4 алып килдем әнә, 4 шүлмәк. Так. Син каймакны һәрберсенә саласың. Ишенә берәр кашыкмы? Башта. Ит булдымы? кыярны сисарып тормыйм бит, име? Син кыярны ничек ашарга өйрәтәсең гадәттә? Кабыгы белән полезнрак дип әйтәләр. Шулай булгач, шулай эшлә. Тура алмас, тура әйдә, тура. Бик тәмле булырга ашаган. Әгәр тура дисәң. Син ризыкларым шып чыга бит, безнең әле саларга кирәкме шүлмәкне тизрәк. Хәзер ашап торма. Әйе, вакыт буенча сан калабыз. Алмас узып китә бит. Узып китә. Эшлә белмәүче. Әйе, шыптым гына. Сөйләмә ул, эшли. Син үзең әйе, музыка белеме бар инде синең. Бар инде дип әйтәм инде син бит. Музыка мәктәбе. Музыка мәктәбендә укытучы. Хоровик дирижер. Шулаймы? Ансамбль җитәкчесе. Шуңа хамай ансамбль итәсезме инде? Эшләгәнең булдымы соң берәр тапкыр? Берәр юк. Җитәкче булып эшләдем инде моны хамайның. Әйе. Мәктәптә? Мәктәптә юк. Балаларга бер тапкыр да. Ну теге Доны да, Рейны да аңлатмадың. Бер генә практикта кылдым. Так. Беренчесе булды? Берсе булды. Һәм гимбәс алабызмы? Подожди, монда башта туз белән бурыч салыгыз. Без моны бөтенләй бурычламаган идек, дуслар. Без моны бер тапкыр да бурычламадык. Салсал бу шундый бераз сәйрерәк кыз. Аны аңлап булмый күпме булганы. Так, бу ничәдә? Моны биррга менә байтыр, башыннан менә байтыр. Алмазга ярдәм иткәч, сиңа да ярдәм ит. Давай. Балаларымны музыкага бирдеңме синең кызыңны, а? Юк. Тартылмыйлардамы? Бирмәдем дә, тартылмыйлар да. Табигать ял иткәнме әллә синең балаларыңда? Кызым, наоборот, больше гимнастика. Биюгә, гимнастикага. Тоттыга. Унисе килә дип әйтмим, гитарада анда, фортепианода, скрипкада. Ну, мен кошо, шул кошык белән генә. Бик тәмле булачак. Без монда салдык әшмәтән бераз гына. Мин дә һәрберсен комментариядә барыйм әле. Гимбәне 4-кә берләштерергә кирәк. Берсерәгә җиткерергә кирәк. Җиткерәбез. Әйдә берсен гимбәсезне пешерәбез. Я. Син ашасын өчен. Я, рәхмәт.
Ашап келдің әлде біздің тапшыруға? Аха. Мен қонаққа ұзынмен ашап едім. Кел шулай. Ниде малайың, ұлың, нәрсеге таланты бар ұлыңның? Аңан шеш? Ол туп тибе. Аңа 5 яш толалы бірсі. Туп тибе дейсің бе? Тупны қая дебесің ма? Тош, иде пока. Люстра шыдасың главное. Hem көршілер. Сынар қалай. Так. Бұлды Илдар, әйде біз. Мен біраз ғана жап беріп. Бәрәңгеге ұрмалар, сенке сенің бәрәңгің шақты көп болды мұнда. Әзгіне тоже. Жағынтыздап бір іштап алабыз. Ай. Так, мына мұнда мен сметан. Сенде сметан керек ме? Әйде алып келем, бар біздің сметан. Әшметі. Міне, тұт. Сені қоя саласың бұл шметанны. Так. Біздің бұл шметанларыбыз қазір әлеге көк мара табаларына түше шулай бе? Біздің бәрәңгеде шунда піше. Бұл шундай шуйын кәштірулер бик тиз һәм бик файдалы иттеріп пішіре бетін ризықларында. Жетеміз сен ашуны қайта шметан. Көбірек керек болса көбірек sıra. Әйінде оңлауға достар, біздің тапшырыбызның спонсоры Кукмара металл сауыт сабақ заводы Ошақ акционерлік жәмғияты. Кукмара сәуде маркасы уақыт білән сыналған сауыт сабақ. Герман технологиясы бойынша Ресейде жетіштірді. Оңайлылық үшін әлігі заманша сауыт сабаларды интернет кебет ашада алырға мүмкін. Бек зор рахмет, білгіртеміз өзіміздің спонсорларға. Кукмара жырын бір куплет, ғадет тәжірілер бұл сөздерден соң. Ей Кукмара, ерағаймасын ара. Сағынырсың, сарғайырсың. Шитлерге. Ортасында айфара. Молодец. Илдар болды ма? Жетті ме барысыра? Жетті даже. Сен маған шулпа саласың ма? Шулпа да салам. Достар, біз енді бұл шүлмәклерін қазір ұзатабыз мишке. Ауыл мишінде алар тағы да яшырақ піше. Ләкин мен де шанам біздің пеште де, біздің духовкада да бик яқшы пішір деп. Тағы бір ғадесіңіздер шірем, мұнда біздің айырым ит, гүмбә білән суған қыздырылған айырым, итінде қыздырып алдық. Хәм бәрәңгі, хәм бұлардың барысын біз ұзатабыз мишке. Хәм пішіреміз 30-40 минут. Әгер қотырақ ұтақ ұлсаң тезірек жақша. Илдар, сен көресің бе ол нәрсе? Ол ішлеп біттірген енді бітін нәрсен дерді. Шуңа көрі сен қазір салат турысы қалды. Салат тураған арада бұл бәрәңгілер, иттер, гүмбәлер пішіп шығар деп шаңып қалабыз. Туңышылар сен жимдеріңді сызғанып, әйде салатқа кірішем. Әмин оларыны ақырынап қана ұзатам. Бисмилля етіп, әлбәтте біздің мишке. Достар, бүгінгі біздің жидді қонақтарыбыз, алар ikisi де музыкант, алар жыршы, алар әлі хәтті композитор шылай бет. Бізде енді мұнда мен қазірден сыры алмайым, әйде бірәнсе бірәр шығырға күй шығарып қарағыз. Әбірәр нейінде жырығызын жырлап көрсеттігіз деп біз ғаретте сырыйдыр еқ. Сен әліге әлшін көп, біз алмасын жырлатық. Йо, мен жырлайым 20 апрель күні пирамида. Сені шақырам шында. Аңладым, енді мен ол күнні. Вот. Ол күнні мен жырлайым 2 сағат ярым. Пожалуйста, любой жыр, любой хит. Әрәлі, бұлай өзіңнің сенің мен шәптір көргенім yok, гитара алып жырлағаныңны бірәр концертті. Теге акустика гитарасы білән. Жырлаған көрген жоқ деп, сен концертқа келгенде өш әлі біздің? 10 ел тапыр келгенім, 10 ел әлі келгенім саңа тапыр. Андай, яран. Қай жырлай башладың мұны шылай тұрып? Записка ырғытасың екен, жырлайды шылай тұрып. Оламда жырлайым сразу, сходу. Шыннап? Ояқда бересің. Өзіңнен кей yazып қарағаны бар. Міне Илдар ол Илдар ижадты өзінің жырларына барсында дердік. Өзі әсейін. Бар. Менде жыр. Қырқазлары кетті тізіліп, өзеклерім қалды зіліп. Үшінші келем дальше. Парқазларда едік безілік, безілік. Yazmışыбыз явыз шаярды, ол мәңгіге ізді араны. Ерегіміз хаман яралы, яралы. Жылатасың. Дай сонды шеп, жырасылансың. Біләдір мен яны? Мақсу жыратасы келгені шөйттірім. Алдапты бет, мендегі бағаларыны біраз алдарға еренген. Алдап жырлатырға. Бұл бәріңе пішкен мен? Рахмет, емін пішкендір. Әйдеп сәнен бұламық та ясық қазір енді біз. Тоқтамет, тіртіп қарайым әлі, тіртір әрейм мұн бе? Яры. Сен... Аха. О, біле о. Түртесінде біле ол, барысында біле. Шыра білмеймі деген болып, қыланғанғана бұла екен. Илдар, біз сені жыратып тұрмабыз енді? Керек ме? Еме? Вақытым жоқ. Сенің салатларыңды біз ашап қарай алсақ, сыңынан. Алай бізді. әлі мен сені әлі көрген едім, көрмеген едім.
Anasını sıralap vereyim mi? Ana şey değil. Nananam, sırlı seyu. La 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 Şunu la yaxşı la. sizemdir. Lana sizem, şunu sizem, bunu sizem. Tügülü sizem basın sen böyle jırlasan. Bir nesken de pişip çıkmaz. Jırını buzmasın idi o. Kiyindiriz jırlamay. Şunu qiyin normalni Minarez bölem. İndi bölüm. İndi araydı. Şunu men yaxşı sizem, indi tizden şaşak sıman. Oh yeah. Sönəyindi bizning siyu, ay yo'limda quyi tuman. Koyataman. Şunu men yaxşı sizem, indi tizden şaşak sıman. O men diskotekada. Sönəyindi bizning siyu, ay yo'limda quyi tuman. Biyo gitemi. Birge dostlar degan bo'lib shunday. Anda bo'lsa hozir u disklarni eğlendireyim. Dostlar eğlendiririm yani birazgina so'ngroq endi bu rizqlar barısida deyarlik asir bo'lgandan so'ng hozirga bizning Tamli Crash topshirig'ida Tamli reklama. Dostlar, Tamli Crash endi oxirina yaqinlashdi. Yigitlarning bugun barliq rizqlari deyarlik pishib chiqdi. Dir deb o'ylayman, chunki men malla qo'yib qaramadim bir narsalar bunda. Kamera so'ngan vaqtda shunga ko'ra men hozir qo'yib qaraysim keladi, degustatsiyasim keladi. Ildar, shulmakdagi rizqlar borsa pishgan-ki bugün. Bilan sen ikki tarinka, sen bora bugun bir narsa oshamaysan, sen salatxona osharsan endi o'zing. Shulay bit. Sen hozir ikki bizga mana olmaz bilan bir qilina it, mana bunda shulmakdagi birsimgina ayt. Bo'shatasin. Bir qilina salat. U vaqtda men bunda endi butun narsa ko'rasan, ustoqozimda ishov, balkim oshab qararsan, bo'ladi bo'lsa-da. Rahmat. Ha? Yo'q, Balkim ukrogim bo'lsa-da. Ukrop oshim. Ukrogim beribsiz yana. O men adir bit endi. Любой. Bunda olmaz endi borisini solib qo'ygan. Hadi salatdan başlayalım. Salatның ismi нәрсе деп аталды, хатırlaysыңбы? Ellerinize busufa. Busufa yer araya. Futbolist. Busufa. Moyni tundurgan. Tındırgan neçe günde o tındırgan? Көп салгансың moyni. Moy bitqanыбызмы де? Во. Evet. Salatın tamlı. Bunda qora жемиш de бар бит, деме? Мен дұғым salatны moy bilan bulğatsar bek yaratam. Молодец. Aferin. Ең mühimi it. Şulay bit. İt kaptın mısın? It buldu. Olmaz bulgan bit bu. Anday gümbesi de var bu kadar. Men gümbesini Gümbesini bir bak uzunda aşap qarayın da. Vilki vermeysen mi bizim yine durasın şimdi? Olmaz. Şef. Bana mı pişirdin misin? Mende şu ajetlerini taraf. Sen pişirdin misin bana? Salatının mayağına kubana kupma. Qalğanı barsa tertip, qalğanı barsa da bişlik uyarlıq. İti bir gerek. İllar, neçe qallar? İnşallah aşkım. Bizim de aşağı bitirəbiz. Bulab turamın burası. Bulab turamın. Şunda yumuşaq iti. Men bunu sыңlan aşağı bitirmin yeme. Barangisi de şap İllar ye. Nəgis. Jingə bitdi gecigət, hə? Aşağız eydi. Aşab qarağız. Bir semen ama ne? Сиңа. Өзүн кысынан ашарсың. Dik туп салган бек сарамалмаган, мен сиңа жок, өзүң салатыңды аша аласың. Бит салатың килип чыккан мекен, жок мекен деп карап турмасың бек. Бу шүлмәктә пишкән итле, Berenge. гөмбәле, Berenge. бәрәңгеле, хамай дип аталган бер ризык. Так. Бисмилlah. Тукап карайм. Salattan da. Ничек? Тузы жеңіл şey mi? Aha. Tuzı жеңілірек. Kat salmagan tuzunu. Saldım. Gümbəsi. Gümbet demli. Mayonezli şef degan gibi. İllar pişken. Barısı da pişip çıkkan. En mühimi şu. Bu salat men yaratgan salatim bu. Bu salat men yaratam, bunda dişli qo'yarliq. Senin salatın birazgina ayrıla aniqlanan narsasi bilan senin bunda sır yo'q, ham qora jemish yo'q. Yo'q, Çünkü senin sırın ketdi. Bunda. Mana bu baranglar, shulmaklar isini biz sandan o'g'ishdan chiqarib sir soldik. Şap. Kıtalarında yigitlar, qaysi biz jingdasin endi deb
Ну, тапшыру башлағанда елдар мен білесің, ойлаған емшін шыңдап сен бүгін жеңіп шығарсың бәрі. Ну, сіз мұнда тигіз болды, күреш тигіз болды, тигізірек. Ләкин, ну, біраз ғана тігі бейлінерге бірден, біраз ғана тұзы жеңілше әзгіні. Ну, тұз беті ол ярамайды. Әйе, тұз көп ярамы жылансы, ебәті. Әм иті біраз ғана әзгіні қатырақ, әзгіні, ошарлық. Мұнықа, әлбәтті, бұл бүтін тапшыру бойынша пішіп тымаланып шықты. Bir ne kadar üstünlük bilengine Almaz Şeriful'un jingip çıktı desek de bulaydı ya arayda. Alkışlayınca Almaz. Men bilesin big ışanmagan idim senin nesedir. Buri. Әзірли ауруңа burine ayağı toyundura deb ettim bitinde. İkinci bir onu fatına deb. Ne bu rизың bilen kaçeplendirdin yumuşak şunday rahat kambatir bali. Burenelep isüve men alay kurganim жоқ işte qısıncha kisaklar bilen. Миңа шуны иратларга нәп ышыйтырган шундый ризык, әлбәттә инде салатыңа да берникадәр шундый ингредиентлар истәвен, кара җимеш, сыр турау берникадәр бар-бараңа аерым бер тәмлелек истәде бит, тәм истәде. Иллар бул теге җиңү булса да, ул бу хәтлегә генә җиңде, беләсезме, әз генә. Зур рәхмәт килүегезгә, безнең инде яраткан генераль спонсорыбыз, тапшырубызның спонсорынан сезгә дә истәлекле бүләкләр әлбәттә бар. Истәлекле генә түгел, алар теге тузан җыеп ятмастыр дип ышанам. Алар sizge хезмәт итәрләр игездә. Син үзең булганда да, яисә апаңа барганда да, моны кунакка барганда да үзең белән гел йөртәме? Шын күңелдән Кукмара металл савыт заводыннан менә шундый бик тәмле һәм файдалы пешерә торган табалар. Сиңа һәм Илдар әлбәттә. Сиңа да хатыныңны сыйларсың, пешереп хатыныңны да пешерт, сөйләштек. Менә өеңдә әле Кукмара савыт сабасы юк иде, металл савыт сабасы. Менә хәзер бар. Аллаһка шөкер. Бик зур рәхмәт спонсорыбызга, бик зур рәхмәт әлбәттә безнең караучы тамашачыларыбызга. Шуның белән бүгенге тәмле көрәш тамам. Әгәр дә ки күңелегезгә бик ошаган рецептны каядыр күреп язып өлгермәгән булсагыз, укырсыз аны Ирек мәйданы газетасыннан. Килгән кунакларыбызга зур рәхмәт. Әле алда очрашырга язсын. Шулай ук бик зур рәхмәт безнең тамашачыларыбызга. Тәмле ашык, тәмле яшик. Пока.